Hürmetli tamашачылар, татлы җимеш бирә торган ырлыклар бар. Алар кирәкле шартның булуын гына көтеп торалар. Уңайлы шартлар булмаган һәм уңдырышлы җирлек тапмаган чиракта алар үсенте җибәрә алмыйлар. Бу аларның җимеш бирү сәләтеннән мәхрүм булу дигән сүз түгел. Ырлык булып кала бирә. Ичендәге сәләт тиешенчә саклана һәм кирәкле шартларның булуын гына көтеп тора. Күңеле игелек белән тулган, йөрәге яхшылык исәбенә тибүче бай рухлы күпме кешенең әлеге сыйфатлары караңгылыкта калып, кайбер сәбәпләр аркасында тоткарлануы мөмкин. Бәлкем бу хисләрнең ялкынлап кабынуы өчен этәргеч кенә кирәктер. Шул вакытта инде изгелек сәләтләр ачылып китәр дә җимеш бирә башлар. Кел монда. Монда килдем сиңа. Килдем монда. Килдем. Килдиләр сиңа. Чәчләреңне йолкым хәзер. Ничәнче мәртәбә бит бу? Туйдырдың инде. Хәзер акылга кил монда дим. Хәзер акылга килдеңме? Сабак булсынмы сиңа? Тагын алай эшләсәң моның белән генә котылырмын диме? Аңладыңмы мине? Җибәр, үтерәсең хәзер җибәрдем. Туктагыз. Җибәр, нәрсә монда? Тагын синме? Бас кызым. Тагын синме? Синме Бу тагын? юлы ул гаепле. Минем хакта гайбәт сатып йөрмәсен. Зинһар өчен бер-берегезгә ихтирамлы булыгыз. Сезне дәүләт укыта, милләт акчасы бит. Соң талашмый булдыра алмыйсызмыни? Ник җыелдыгыз монда? Барыгыз ишегездә булыгыз. Кара син аны. Син үзеңне кем дип белдең? Я әйткәнне тыңларсың, я булмаса. Я булмаса кыйнысыңмы? Тәрбиясез. Вакыт әрәм итеп торасы да юк. Хәзер бер көтмә тизеп куям. Җавабыңны мөдиргә үзең бирерсең. Җәзага тартылгач шулай кылынырсың микән? Карап тормагыз әйдә, барыгыз, таралыгыз әйдә. Инде шуда булмаслык дәрәҗәгә җитте. Тәмам шигырьдән чыкты, әфәндем. Талашу, сансызлык, кашы, җимерү, баш күтәрү, барлык әшәкелекләрне ул эшли. Тулай Торатның да мәктәпнең дә тынычлыгын бетерде. Бу юлы нәрсә эшлик микән? Миңа калса, әлбәттә сез дә каршы төшмәсәгез, мәҗбүри гамәл чарасын күрик. Балалар колониясенә дисезме? Җәза авыррак булачагынсы. Тик бер капчыкны чистартыр өчен кайчак берничә суганны ташларга туры килә. Эшне кузгатып җибәрегез. Булай итү үзе өчен дә яхшырак булачак. Ярар, әфәндем. Әлбәттә, шулай яхшырак булыр. Ярар, укучылар, сезнең белән беренче дәресебезнең ахырына җиттек. Әйдәгез, үткәннәрне кабатлыйк. Меридианнар арасында аерма дип атала. Берәр нәрсә булдымы? Дәрес кызык түгел, мин чыгып китәм. Берәр проблемаң бармы? Әйе, география дәресен коралып баручы укытучыларны җинем сөйми. Ә бит булай чыгып китәргә ярамый. Ничек телим, шулай чыгып китәм мин, белдеңме? Борчылмагыз, апа. Һәр кемгә шулай кылана ул. Нигә, проблемасы бармы? Иптәшләре белән дию. Аның бер генә иптәше дә юк. Ул үзенә бер кемне дә якын китерми. Тормышыңны да шул кабыклар кебек әрәм итәсең. Тормышның нинди кадерле икәнен белсәң иде. Гел ялгыз йөрисең, иптәшең, дустың юкмы? Юк. Укытучыларың белән дә тату түгелсең икән. Шулай булса соң сиңа ни? Сөйләшергә генә телим, Дилбәр. Башка максатым юк. Нәрсә турында? Гафу ит мине, әмма кыланышларың бик дырфа, уйларың да ямьсез. Гомереңне бик кискен кысаларга куйгансың. Теләсә кемгә тиктималдан нәфрәтләнеп карыйсың. Моның сәбәбе бар. Нинди? Гаиләңнең булмавымы? Бу ятимнәр мәктәбе. Монда бер кемнең дә гаиләсе юк. Икенчедән син тыгылма. Беләм, ләкин проблемаң булса, Син тыгылма диләр. ялгыш аңлама мине. Булышырга гына телим мин. Син дә башкалар шикелле бераз кызганып кыру гитар биреп үзеңне тынычландырмакчы буласыңмы? Дилбәр, тыңла зинһар өчен. Син үзең тыңла. Укытучым дип сине тыңларга да, кайгымны уртаклашырга да тиеш түгел мин. Булар Тулай торактын төзекләндерү турындагы буйруклар.
Булар мәктәп бинасыныкылар. Якынча бер үк нәрсәләр кирәк була, шуңа күрә. Сәмсез. Гафу итегез, әфәндем. Нурис ханым, без дә сезне көтә идек. Шушы протоколга кул куйсагызчы. Нәрсә турында бу? Бер укучыга дәгъва белдерелә. Балалар колониясенә җибәрү өчен судка бирәбез. Гаҗәпләнәсе юк. Кулыгызны куегыз. Нәрсә булды? Мин моңа кул куя алмыйм, әфәндем. Нигә? Мин шәхсән теге яки бу укучыны җәзага тартканчы аның турында тулы мәгълүматкә ия булырга кирәк дип уйлыйм. Бераз михрибанлык күрсәтегез. Кызым, без дә сезнең яшьтә идеал тормыш турында хыяллана идек. Тик яши карарлар бирүгә мәҗбүрбез. Кемнең кем икәнлеген битенә карап кына аңлау дәрәҗәсенә җиттек. Нурис иптәш, сез монда яңа кеше. Кемгә нинди мөгамәләдә булырга кирәклеген әлегә белмисез. Булды, Динә ханым. Миңа калса сезгә кулыгызны куярга кирәк. Бушка вакыт үткәрүнең мәгънәсе юк. Безнең дә вөҗданыбыз бар. Биргән карарының җаваплылыгын аңлый торган кешеләрбез. Әфәндем, шулай да тагын бер форсат биреп карыйк. Тәҗрибәгезгә хөрмәтем зур. Әмма кешеләр турында карар биргәндә ялгышу ихтималында күз уңында тотарга кирәк минемчә. Нурис ханым, һәр укучы өчен шушылай низаклашып торсак, алга барып булмас. Мондагы укучыларның барысы да проблемалы. Зинһар өчен карулашмагыз. Кулыгызны куегыз. Барлык балалар турында сүз бармый. Андый проблемалы бала күп түгел монда. Тарткалашуның кирәге юк. Мөдирегез буларак кул куярга боерам. Имза кую шәхси эшем. Үзе белән сөйләшмичә кул куймам. Гафу итегез. Туктагыз. Ярар. Хәзергә сез дигәнчә булсын. Әмма берәр ялгышын күрсәм, эшне башлатып җибәрәм, белеп торыгыз. Аңлашылды, әфәндем. Бик зур рәхмәт. Кайда тукталган идек? Сау булыгыз, апа. Сау булыгыз, кызлар. Әйтегез әле, шәйләр кайсы якта? Арткы рәттә була. Рәхмәт. Гафу итегез, сумкагызны карарга ярыймы? Минем сумкамда ни ишегез бар? Әйбер салганыгызны күрдем. Зинһар өчен ачыгыз сумкагызны. Ни... Я ачып күрсәтәсез, я милиция чакырам. Минем янга килегез. Дилбәр, соңга калабыз. Әйдә кассага барыйк. Сез бергәме? Әйе, нәрсә булды? Буларның акчасы түләнмәгән ахыры. Не, гафу итегез. Сеңелем авыру кеше. Авырумы? Әйе, ул клубтаман, ягъни белмичә сумкасына әйбер тутыра. Аңлашылды. Сеңлем алганнарның акчасын түлим. Ярар, рәхим итегез. Рәхмәт сезгә. Әйдә, җаным. Рәхим итегез, хуш килдегез. Гафу итегез. Тыңлыйм. Мөгаллимә ханым, исәнмесез? Минем исемем Җәмил. Сезнең белән сөйләшәсе сүз бар иде. Нәрсә турында? Дилбәр турында. Дилбәрне каян беләсез? Дилбәрнең әтисе булам. Сез дисезме? Әйе. Не, ярар. Рәр җирдә утырып сөйләшик алайса. Мөгаллимә ханым, сезне озак сөйләп тоткарлыйсым килми. Мин үзем Алманиядә яшим. Дилбәрне шунда алып китәргә телим. Бу хакта үзенә сөйләдегезме соң? Сезнең янга шуның өчен килдем дә бит. Күпме елдан соң каршысына басып, кызым, мин килдем дип әйтү җиңел түгел. Ничә көн моны әйтә алмый азапланам. Минемчә ул сезнең сүзегезгә колак салыр. Дилбәр белән сөйләшүемне телисез инде. Ичмасам, үзе белән сөйләшкәндә минем янда булсагызчы. Бәлким, ул чакта ризалашыр да. Ярар, шулай әйтик. Тик Дилбәрнең хәзер бик авыр вакыты. Әгәр баш тартса, җәберләмәскә сүз бирегез миңа.
Ярар, Мөгаллимә ханым. Ярар. Ага. Мине чакырткансыз. Кил, Дилбәр. Әгәр кибеттәге вакыйга буенча булса, Кибеттә ни булды? Бер ни булмады, Дина ханым. Кибеттә очрашкан идек. Шуны әйтә. Ярар, сине бер кеше белән таныштырмакчы булам. Бу Җәмил әфәнде, синең әтиең. Дилбәр, кызым. юк. Күпме еллардан соң Алманиядән синең өчен кайттым монда. Юк. Беләм, син миңа ачулы. Нишләсәң дә, ни әйтсәң дә син хаклы. Онытма, син минем кызым бит. Син намуссыз кабахат кеше бар кит моннан. Дилбәр, тынычлан, башта тыңлап бетер. Бер дә тыңлыйсым килмәй. Ул синең әтиең, иш тыңларга тиешсең син. Ул минем бер кемем түгел. Тыңла, кызым. Мин сиңа үткәндәгеләрне аңлатырга телим. Нәрсәне аңлатасың син әйт? Әниемнең әманәтенә ничек хыянат иткәнеңнеме? Кызым, ул вакытта мин чыннан да бик кыен хәлдә идем мин. Кайсы кеше нарасын ташлап китәрлек дәрәҗәдә кансыз булырга мөмкин? Төрмәдә идеңме? Әллә үлгән идеңме? Кайсы әтинең вөҗданы ятим баласын ташлап китәргә куша? Син бит минем әтием була алмыйсың. Минем әтием тормышымны каралтып китмәс иде. Димә миңа, тагын монда киләсе булма. Бит, Минем өчен син юк. Булмадың да, аңладыңмы? Дилбәр, кызым. Дилбәр, Дилбәр. Аңа вакыт кирәк. Җәрәхәтен яңартырга ярамый. Тынычланыгыз, Җәмил әфәнде. Дилбәр кайда? Йылы-йылы искә менеп бара иде. Искәме? Юк, әни. Кайда син? Яши алмыйм мин бу дөньяда. Шунар әмәлем калмады. Дилбәр? Дилбәр, нишисең? Кил монда, Дилбәр. Эшкә кер. Җибәр! Кил, җаным, алай итмә. Җибәр мине, җибәр! Шуны алмыйм, җибәр мине. Тынычлан, нишисең? Тукта, җаным, алай эшләмә. Зинһар өчен. Тукта, тынычлан. Кил монда утыр. Җибәр мине. Нигә алай эшлисең, Дилбәр, нигә? Интегеп яшәүдән туйдым, мин туйдым. Аңлыйсыңмы? Үзеңә кул салып, интегүң бетәр дисеңме? Бетәр. Ул вакытта бер кайгымда калмас. Гәүдәңдәге авырулар шигенер күк тыйла сиңа, тик шуны онытма. Гәүдә интексә дә авыртуның төп чыганагы җаныбыз. Мин мондый юк-барга ышанмыйм. Яшәгәнгә күрә гәүдәм газап кичерә. Үлгәч барысы да бетәчәк. Күзем белән күрмәгәнгә ышанмыйм мин. Тормышта күрмәгәннәр, күргәннәребезгә караганда күбрәк. Жан дигән нәрсә юк. Күрмәгән нәрсә бар була алмый, аңладыгызмы? Дилбәр. Әнием. Кызым, безне бик кыен хәлдә калдырасың. Төнлә кайда йөргәнеңне әйтәсеңме, юкмы? Ялваруда мәгънә юк, әфәндем. Дилбәр? Нәрсә булды? Тырышуларыгыз бушка булган ахыры. Кичә кичтән бирле монда булмаган.
Kim bilgen? Koylarda yerdir miken? Начар әйбер эшләмәдем мин. Сөйләшкәнебезчә кирәклесен эшлибез, Нурйөз ханым. Dilber kişe minde kunda efendim. Сездә идемени? Әйе. Ничек? Гафу итегез, онытылып китеп хәбәр итмәгәнмен. Чыннан да шулаймы? Шулай да шалтыратып әйтергә тиеш идегез бит. Мин гаепле, кат-кат гафу үтенәм. Рөхсәт итсәгез китәр идек. Дилбәр дә мин дә дәрескә соңга калабыз. Ярар, рөхсәт. Рәхмәт. Әйдә Дилбәр. Ни өчен миңа булышасың? Бик беләсем киләме? Алайса бу кич чыннан да миндә кунасың. Озак итеп сөйләшербез, ярыймы? Аша бетермәдең, әллә яратмадыңмы? Юк, тәмле, әмма ашыйсым килми. И ашын сагынгансыңдыр. Әйдә ялма аша. Минем әнием. Şey içeriz Eyde. Мине монда нигә чакырдың? Кибеттә коткарган өчен, мәктәптә җәза бирдертмәгән өчен, гаепләүче карашларыңа түзәргә тиешме инде мин хәзер? Yok, zinhar için olay uylama. Benim anda niyetim yok. Алайса нәрсәсең? Тыңла, баштарак та әйтергә тырыштым. Бөтен әйбергә кул селтәп яшый алмыйсың. Үлем дә моңа чара түгел. Абайладыңмы, юкмы, белмим. Син теге вакытта үзеңә кул салып, әнең белән очрашмакчы идең, шулаймы? Рухка ышанмагач үлүнең ни файдасы булсын сиңа? Интегеп яшәүдән әйбәтрәк. Газапны рухың белән тыясың, Дилбәр. Әнеңнең гәүдәсе генә үлеп китте. Рухы исән. Һәм мәңге исән булачак. Ахирәттә яңадан бергә булачаксыз. Ләкин Аллаһ тыйган теге эшне эшләсәң, дусларыңны мәңге күрә алмассың. Үлгәннән соң терелү юк. Рухның барлыгы сафсата. Ышанмыйм мин буларга. Бар, Дилбәр. Син ышансаң да, ышанмасаң да ул бар. Монда кыйммәтсез гәүдәбезне генә калдырабыз. Адәм балалары оннан да кадерлерәк нәрсәгә ия бит. Безнең рухыбыз, җаныбыз бар. Юк дим. Әллә моны инкар итеп, җиңел генә яшәрмен дисеңме? Юк. Яшәү максатын төгәл, билгеләдеңме? Бар нәрсәне инкар итеп күпме яшәргә уйлыйсың? Бар әйберне юк дип, җаваплылыктан котыла алмассың, Дилбәр. Бу үз-үзеңне алдау булмасмысың? Юк, юк. Мин үземне алдарга тырышмыйм. Мин иреккә омтылам. Нәрсә телим, шуны эшлим. Ярар. Әниеңне телисең. Әйдә, кайтар монда. Җавабың юк. Күрдеңме? Иң яхшысы сине әниең белән очраштыручы юлга юнәлсәң яхшы булмасмысың? Андый юл юк. Юк идек, бар булдык. Димәк, юктан бар итүче зат бар. Шулай уйлаганда булмасак бер нәрсә дә юк. Сөйләгәннәрең баш бутагыч нәрсәләр. Иң яхшысы уйламау. Үткәнне, киләчәкне, бүгенгене уйлый торган акылыбыз бар. Һәм бер үк вакытта барысын да уйлый торган акыл. Чынлыкта уйламау зур хата. Җаның һәм вөҗданың тавышына кулак сал, Дилбәр. Рух, вождан, уйлау. Булар белән мине кая тартмакчы буласың? Ташла бу сафсаталарны. Бәйләмә миңа бүтән. Дилбәр, кая барасың? Мәктәпкә. Мәктәптә башка сыеныр урыным бармыни? Тукта, Дилбәр. Бәйләмә миңа. Барсы да әкият. Берсенә дә ышанмыйм мин. Галәмнәрнең Раббысы, эй бөек Аллам, кояш нуры белән дөньяны ничек яктыртсаң, караңгыда калган күңелләрне дә шулай ук яктырт.
Dilber hamanın kebek kişilerge dürüstlük yolun ko'rsat. Açılan kapılarını aç. Anne, doğuşumda seni işittire olsam idi. Senin жылы құшағыңның ішік сағынғанымны білсең еді. Дейтілген шашырашу болсайды. Кім білген? Бәлкім бұларда тегі шырашушы да yok бейт. Қауышу yok ол. Yaşam бек ауыр әней. Үлгәннән соң терелү юк. Рухның барлыгы да сафсата. Ышанмыйм мин буларга. Бар Dilber. Sen ышанмасаң да, ышансаң да ул бар. Монда кыйммәтсез гәүдә безне генә калдырабыз. Адәм балалары оннан да кадерлерәк нәрсәгә ия бит. Безнең җаныбыз бар Dilber. Юк, юк. Ышанмыйм мин моңа. Булар койгыбызны басар өчен генә уйлап чыгарылган сафсаталар. Яшар өчен уйдырылган нәни генә ялганнар. Ышанмыйм. Ышана алмыйм. Үледән теренә яралтучы Раббам, Dilberнең күңеленә хидаят нурын иңдер. Күңелендәге нәфрәтне юкка чыгар. Галәмнәргә рәхмәт буларак җибәргән сөйкле пәйгамбәребезнең хөрмәтенә Dilberгә дөрес юл күрсәт. Ey Allah'ım. Ey Allah'ım, ышана алмыйм. Ышана алмыйм. Ышана алмыйм мин моңа. Апа, Нұрйөз апа, ишекне ачыгыз. Dilber, хәлең әйбәтме? Әйбәт, шундай әйбәт белсәң, апа. Мин сезне бик яратам. Сез гел хаклы идегез. Хаклымы? Нәрсә булды Dilber? Әйдә эшкә кер. Туңып беткәнсең. Үз җаным үз. Geç canım. Үз. Мин чәй куеп килем. Койнар килеш эчәрсең. Рәхмәт. Шәй хәзергә калып торсын. Сезгә сөйлисе сүзләрем бар. Нәрсә булды монда? Кем анда? Кем сез? Сез кем? Сез бит ул кеше. Сез... Ya Allah'ım, bu нәрсә? Жаным ауырта.
Гәүдәм анда икән, мин ничек газапны тоям? Рухым белән. Рухым белән. Рухым белән. Ул кеше пәйгамбәрбез иде, апа. Мин ул мизгелдә рухымны һәм гәүдәмне аермачык белдем. Башымнан үтте барысы да. Мин сөйләгәннәрегезгә ышанам, апа. Тыңла, Дилбәр. Һәр матдәнең файдалы хәлгә килү өчен өрү ныктасы бар. Син асылда яхшы кеше. Шуңа күрә синең каршыңа һидаят ишеге ачылды. Нинди бәхетле син. Раббым, рәхмәтлемен сиңа. Шөкерләр булсын, Раббым. Хөрмәтле тамашачылар, һәр кеше игелеккә сәләт итеп яратылган. Кемнеңдер ул сәләте иртәрәк ачылыр, ә кемнәргәдер озак еллар кирәк булыр. Кеше тирә юнендәгеләргә игътибарлырак булса, изгелек тизрәк шытып чыгар иде. Тормышта син яхшы дия яхшырган, син начар дия начарайган очраклар бер дә аз түгел.